Сыйфатлы, шын süt, ит ашамлыкларын кайдан сатып алып була? Яңа ел алды ярминкәләре кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Авыл халкын борчыган сораулар белән кемгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Бу сорауларга Татарстан радиосының яңа көн манзарасында Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов туры эфирда радио тыңлаучыларга җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына да без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Ленар Наилевич. Ел ахырында табыннар муллыгын булдыруга аеруча зур өлеш кертүчеләргә тукталыйк әле. Бүгенге көндә безнең республикабызда сөт җитештерү өлкәсендә бик әйбәт эшләгән районнарыбыз безнең Әтнә районы, Күкмара районнары, Балтач районнары, Саба районнары. Бу өлкәләрдә безнең бик әйбәт интенсив эшләү бара. Яңа фермалар төзелә, нәсел белән бик әйбәт эшлиләр, азык-төлек белән бик әйбәт эшлиләр. Шуңа күрә алар яңа төрле технологиялар кертәләр. Яңа төрле технологиялар кертү сәбәпле аларның бүгенге көндә сөт үсеше дә бик зур, ит үсеше дә бик зур, нәселле тукым белән бик әйбәт заниматься итеп, бүгенге көндә продукцияны күп күләмдә алалар һәм экономически эффективно эшлиләр шушы районнарда. Малларга, витаминнарга бай, балансланган азык җитәме? Азык базасын формалаштырырга без үзебездә зональный семинарлар оештырабыз. Һәр вакытта да май айларыннан чыгып китәбез уже республикабызга зональный семинарлар оештырып, 7-8 районны бер урынга җыештырып, аңлатабыз, ничек иттереп, дөрес иттереп азыкны салырга кирәк, кайсы вакытта аны убирайтырга кирәк, кайсы фазасында ничек салырга кирәк, ничек таптатырга, ничек капларга, ничек сакларга и нинди рәвештә шушы азыкны бүгенге көндә хайваныбызга җиткерергә кирәк. Шушы ниләр белән, сроклар белән файдаланып, вовремя салган вакытта гына азыкны яңа, әйбәт, яхшы продукцияларга була сөтчелектә дә, итчелектә дә. 8 сыер асраганчы, симез сыер асра диләр. Терлекләрнең нәселен яхшыртуга нинди игътибар бирелә? Сөт җитештерүдә дә, ит җитештерүдә дә тагын бер важный фактор бар. Именно безнең генетика белән бик әйбәт шөгыльләнергә кирәк. Әйтәләр бит инде, элек-электән калган мәкәл, кечкенәдән зур тумый, зурдан кечкенә тумый дип, шуңа күрә без элит өлкәсендә дә үзебезнең бу эшне алып барабыз. Монда нәселле үгезләр, бу нәселле үгезләрдән туган таналардан безнең продукцияда әйбәт җитештерелә. Шуңа күрә һәрбер хуҗалыкта, һәрбер районда безнең бу специалистлар закрепление белән эшлиләр. Кайсы сыерга, кайсы үгезне закреплять итәргә кирәк. Шушы өлкәдә бик зур эш алып барыла. Шул нәселне дөрес иттереп орлыкландыргач, яхшы тукымлы үгезләр белән шул вакытта гына яхшы иттереп продукцияда алырга була, мөмкинчелек бар. Заманча терлекчелек комплекслары җитәрлекме һәм яңаларын төзү буенча нинди эш алып барыла? Безнең республикабызда бик зур инвест проектлар бүгенге көндә эшләп килә. Киләсе елларда да безнең инвест проектларыбыз буенча планнарыбыз бик зур. Яңа инвесторларыбыз турында берничә сүз әйтәсем килә. Менә Мөслим районында бик зур инвестор зур фирма бастырды. 2400 сыерлык зур фирма, роботизированный комплекс дип. АПК программа дигән зур инвесторларыбыз Мамадыш районында эшләп килә. Саба районнарында зур инвесторлар, Кукмара районында зур инвесторлар, Алексеевский районнарда мен сезгә әйтеп киттем инде, зур инвесторларыбыз бар. Менә аларның өлеше бүгенге көндә республика күләмендә җитештерүдә өлешләре бик зур, продукцияны җитештерүдә. Татарстанда җитештерелгән авыл хуҗалыгы продуктларын үзебездә эшкәртү мөмкинлекләре нинди? Бу абруйны арттырырга кирәк дип уйлыйм. Мин дә бу татар продукциясы, бездә үзебездә җитештерелгән итне, бездә үзебездә җитештерелгән сөтне, бездә үзебездә җитештерелгән балны, йомырканы обязательно бу продукцияны без кешегә күрсәтеп бирергә тиеш. Үзебезнең җирдә җитештерелгән, үзебезнең заводларыбызда эшкәртелгән, үзебезнең киштәләребездә сатылырга тиеш һәм бездә генә түгел, тирә-юнәргә дә чыгарга тиеш, экспортка да чыгарга тиеш бу продукция. Без аны обязательно күрсәтергә тиеш, күрсәтеп бирергә тиеш, халык белергә тиеш безнең үзебезнең качественный натураль продукцияны. Малларны төрле вирус авырлардан саклау өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Республикабызда
тирәюндә дә, үзебезнең республикабызда да бүгенге көндә зарарлы авырулар бик күп. Күрше өлкәләребездә, Самар өлкәләрендә, Ульяновский өлкәләрендә, Удмуртия өлкәләрендә, Башкирия өлкәләрендә дә мондый авырулар бик күп. Мин үзебезнең эшчеләребезгә, үзебезнең авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләргә, предприятиеләргә да үз өендә җитештергән хайванны үстергән кешеләргә дә әйтеп китәсем килә. Саклау чаралары обязательно кулланырга кирәк. Предприятиеләрдә санпропускниклар булырга тиеш. Бөтен алып килгән продукцияны да, алып кайткан продукцияны да бүгенге көндә тиешле рәвештә тикшереп бирергә кирәк, тиешле рәвештә кертергә кирәк. Һәр вакытта да авылда хайван алган вакытта да, или кышкырт алган вакытта да любой кеше, әби бабаймы, олы кешеме, кечесеме, олысымы, һәр вакытта да продукцияның каян алганын белеп алырга кирәк, документально тикшерергә кирәк. Аллам сакласын, любой фаҗига булырга может, любой авыру килеп чыгарга может. Һәр вакытта да бу куркыныч бәлаләрдән үз-үзен коткарыр өчен агрострахование дигән өлкәдә бездә Минсельхозбызда эшләп килә. Һәр вакытта да мин тәкъдим итер идем. Бу өлкәгә дә обращать итәргә внимание кирәк обязательно. Министрлыкта авыл кешеләрен борчыган яки кызыксындырган сораулар белән кабул итүләр кайчан оештырыла башлый? Безнең министрлыгыбызда бүгенге көндә горячая линия эшли, аның телефоннары билгеле, үзебезнең сайтыбызда да куелган, ул безнең интернет өлкәсендә дә куелган. Шул горячая линиягә любой вопроска бүгенге көндә мөрәҗәгать итәргә була, любой отдел белән, любой өлкә белән тоташтыралар, анда сразу прямой связь. Телевизор караучылар яңа ел алды ярминкәләре белән дә кызыксына, алар кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Ярминкалар алынгы көннәребездә безнең һәр көнне шимбә көнне ярминкалар оештыра идек. Менә 13 площадкада ул безнең бүгенге республикабызда. Монда бөтен төрле продукция бүгенге халкыбызга бар. Киләсе ярмаркабыз безнең 27 числода була. Ул быелга ахыргы дип әйтергә кирәк инде. Яңа ел алдыннан, яңа ел настроениеле, именно бөтен зур күләмле продукциялар белән, пожалуйста, килегез. Киләсе елларыбыз, менә яңа еллар якынлашып килә инде. Мин үзебезнең министрлыгыбыз исеменнән киләчәк авыл хуҗалыгына да, безнең халкыбызга барысына да телисем килә. Яңа ел 2нче елларыбызда, 21нче елларыбызда, киләсе елларыбызда исәнлек, саулык, сәламәтлек, һәрберебездә исән сау булырга насыйп булсын. Шушындай зур мал, зур уңышларыбыз белән киләчәктә дә үзебезнең Татарстаныбызны сөендереп, матур гына иттереп, шушы илләребездә, тыныч дөньяларыбызда матур гына иттереп, бәрәкәтле тормышларда, мул, бай тормышларыбызда исән сау булып, тәүфикле, бәхетле булып яшәргә насыйп булсын. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов иде.